Ачып җибәрү өчен сүзне авылыбызда вакытлыча имам хатыйбы вазыйфаларын башкарып торучы Имамутдинов Инзел Мәҗит улына бирәбез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله أصحابه أجمعين. Газиз дин кардәшләрем, хөрмәтле авылдашлар, әбиләр, бабайлар, абыйлар, апалар, Сабан туена кайткан һәм килгән, ерактан якыннан килгән кунаклар. Мин сезне мәчет картлары исеменнән һәм шәхсән үземнән шушы Сабан туе көннәре белән сезне тәбрик итәм. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһы Тәгалә һәр кайсыбызга хәерле гомерләр, хәерле сәламәтлекләр биреп, гаиләләребездә балаларыбызның, оныкларыбызның кайгы-хәсрәтләрен күрмичә, әти-әниләребезнең, әби-бабаларыбызның догасын алырлык иттереп, матур, күркәм рәвештә барчаларыбызга да шатланышып яшәрләргә, яшәүләргә насыйп булса иде.